Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Кадерле җәмәгать мөэмин мөселманнар! Һичшиксез Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә шөкерләребез, мактауларыбыз, хәмд-сәнәләребез. Вә соңгы пәйгамбәр Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә сәлам вә салаватларыбыз. Һәрбер иман мөэмин мөселманнар шәһадәт китерә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләдән башка илаһләр юк, һәрбер гыйбадәт, баш ию фәкать Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә юнәлергә тиеш. Аның рәхмәте өчен үтәлергә тиеш. Вә Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең хак илчесе вә пәйгамбәре. Аннан башка бу дөньяда Аллаһ Тәгаләдән вахи, хәбәр, яңа шәригать җиткезүче булмас. Кадерле мөэмин мөселманнар! Аллаһның сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте һәрберегезгә ирешсен, җомга көннәребез мөбарәк булсын. Кадерле мөэмин мөселманнар! Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрберебезгә нигъмәт, вакыт мизгелен бирде. Шушы вакытларыбыз елларга, айларга һәм дә көн вә сәгатьләргә бүленгән. Һәм дә, әлбәттә, бу дөньяда һәрбер кеше үзенең гомерен уздырачак һәм дә кемнеңдер ул озын булыр, кемнеңдер ул кыска. Ләкин дә ни хәтлек кенә бу дөньяда вакытыбызны үткәрмәсәк, яшәмәсәк, аның файдасы, бәрәкәте шунсында мөһимлеге. Кемдер 70, 80 ел да шушы дөньяда яшәргә мөмкин, ләкин дә Аллаһ Субхана Тәгаләгә бер сәҗдәсен кылмады, иман китерә алмады. Аллаһ Субхана Тәгаләгә кайта алмады. Бер гафиллек белән вакытын үткәргәндер. Болар шул кешеләр кайсылары гомерләре кыска, 18, 20, 30 яшьтә дә гомере өзелергә мөмкин. Ләкин дә тормышы шул хәтлек бәрәкәтле, шул хәтлек хезмәткә бай, ул халыкта, милләттә, тарихта кала. Кадерле җәмәгать, бер ел 12 айдан тора. 12 ай 365 көн. Шулардан 8760 сәгать. Шуларның күбесен без үткәрәбез җәмәгать табигый гафиллектә. Без аны берничек тә читкә куя алмыйбыз. 121 көн гадәти хәлдә ул безнең йокыда үтә. Ул бит җәмәгать ярты ел дип әйтерлек. Дүрт айдан артык. Ә пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва үзенең бер хәдисләрдә безгә җиткезде, минем өммәтем бу дөньяда яшәр гадәти 60 белән 70 ел арасында. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва карасаң да, аның да бу дөньяда гомере өзелде 63 яшендә. Шуңар өстәп пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хәдисләрендә безгә җиткезде, Бухари җыентыкларында бу хәдис китерелә. Калә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Ни'мәтән мәгъбунун фиһима кәсирун минән нас, ас-сихха вәл фарага. Бар ике ни'мәт шушы дөньяда. Кешеләр аның кадерен белмәсләр. Белсәләр дә аның Белән тулысынча куллана алмаслар. Ул сыйха, сәламәтлек, вәл фарага һәм дә безнең иркен буш вакытларыбыз. Яшь вакытыбызны искә төшерсәк, сабый вакытларыбызны, яшүсмер вакытларны, күпме вакыты, субханалла, көннәрне кая куерга белмисең. Сәламәтлекне кая куерга белмисең. Зиһенең ачык булса да, ләкин дә ятларлык шигырьләрең аз, ятларлык аятьләрең аз, күбрәк уен вә көлкедә үткәрәбез. Иркен вакытларыбызны җәмәгать телевизор каршында, буш сөйләшүдә үткәрергә мөмкинбез. Бу, җәмәгать, безнең табигатебез. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм аны алдан әйтеп куйды. Кешеләр тулысынча аңламаслар, ди. Ләкин дә, җәмәгать, безгә белем бирелә һәм дә ошбу минбарлардан вәгазь сөйләнә. Шушы мәчетләребезгә без җыелышабыз, Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръәнен ачабыз һәм дә динне өйрәнергә тырышабыз, булган гомеребезне, ел вә көннәребезне мәгънә белән, бәрәкәт белән, файда белән тутырыр өчен. Бүген дә, кадерле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән сезне шушы мәчетләргә китерде. Акча да түгел. Ризык та түгел. Аллаһ Субхана Тәгаләгә гыйбадәт кылу, сәҗдә, җомга намазлары. Аллаһ Тәгалә кабуллардан әйләсен. Кадерле җәмәгать, елларыбыз үткәрәбез. Һәм дә шушы ел эчендә борылып карасаң, зур эшлә эшләдем микән, юк микән дигән бер искә төшерлек эшләребез бармы, юкмы? Ләкин дә Аллаһ Субхана Тәгалә каршында, кадерле җәмәгать, беренчедән, эшнең зурлыгы гына түгел, аның ешлыгы һәм ихласлылыгы бит гыйбрәт булып тора. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хәдисләрендә җиткезде безгә, Эшең зур булмаса да, ләкин дә алар даими булса, даими булса, Аллаһ каршында алар иң яхшы һәм дә яраткан эшләрдән булачак. Безнең биш вакыт намазыбыз. Дөньяны үзгәртерлек түгел шикелле, ләкин дә без аны көндәлек эшлибез. Рамазан аенда килеп баскан вакытта 30 көн уразабызны үткәзәбез дә онытабыз. 100 тәңкә, 500 тәңкә салган садакабыз атнасына бер мәртәбә булсын микән? Яки ул бит карасаң ел буена ничә атна, һәр атнада салган садакабыз, ул бит бер күлгә җыела. Ул шул эшләр кайсы Аллаһ Субхана Тәгалә каршында иң яраткан эшләрдән булып тора. Зур булмасын, ләкин дә ул еш булсын, ул бер гадәти хәлдә булсын, иншаллаһу тәгалә. Еш кына кешеләр зур эшләр эшләргә, гамәлләр, гыйбадәтләр кылырга омтыла һәм дә көндәлек изгелекләрне, зикр вә тәсбихләрне онытып җибәрергә мөмкин. Хәтта күңелен төшерәләр, Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәтен ирешеп булмас дип. Ләкин дә Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Истәүзу билләһ, Вә мә тәкуну фи шәън, вә мә тәтлу минһу мин Коръән, вә лә тәгъмәлүнә мин гамәл илля кунна аләйкум шуһудә из туфидуна фих, вә мә яъзу ган раббик мин мискале зарра фил арды вә лә фис сәмә, вә лә асгар мин залика вә лә әкбәр, илля фи китабин мубин. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Сез бу дөньяда нинди генә гамәл, эш кормасагыз да, булсын ул хәтта сезнең Коръән укыган хәрефләрегез, аятләрегез, зур һәм дә кече гамәлләрегез, белегез, мин Аллаһ һәм минем фәрештәләрем аңар шаһит булып торалар. Вә мә яъзу ан Раббик, һәм сезнең Раббыгыз Аллаһ Тәгаләдән бер гамәлегез дә, хәтта алар зәррә шикелле, мин мискале зәрра, тузан бөртеге шикелле аз булсалар да, сез аны эшләмәсәгез, күктә, җирдә, җир асты һәм дә суда гына булмаса да, белегез, Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең рәхмәтен, әҗер-савабын бирәчәк. Һәм дә шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә каршында безнең гөнаһлы эшләребез дә, хаталарыбыз, кимчелекләребез, Аллаһ Тәгалә Гафур Рахим, әлбәттә, алар да Аллаһ Субхана Тәгалә игътибарыннан читтә калмый. Шул кешеләр кайсылары изге эшләрне эшлиләр, аларның күңелләре, өметләре төшмәсен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендән. Аллаһ Субхана Тәгалә сезнең гамәлләрегезгә шаһит, әҗер-савап белән ошбу дөньяда һәм дә ахирәттә кайтарачак. Һәм дә без ихлас күңел белән аны үтәгән вакытта иң беренчедән ахирәттә Аллаһ каршында, кыямәт көнендә Аллаһ каршына килеп баскан вакытта шушы изге эшләребезне күрәсебез килә. Һәм дә иң беренче шушы максаттан без аны эшлибез. Һәм дә иншаллаһу тәгалә без аны күрәчәкбез. Аллаһның вәгъдәсе. Һәм дә шул кешеләр кайсылары бу дөньяда фәсад, гөнаһ, пычраклык һәм дә шакшылыкны тараталар. Алар белсеннәр, Алла Субхана Тәгалә сезнең гамәлләрегездән, гөнаһларыгыздан гафил түгел. Игътибарсыз аларны калдырмый. Бу дөньяда безнең мөмкинлегебез бар Алла Субхана Тәгалә каршында тәүбә кылып, аңар кайтырга. Изге эшләребезне үстерергә һәм дә кимчелекләребезне, хаталарыбызны азайтырга. Хәтта безнең күз кабакларыбыз ачык булганчы хәтлектә. Әлбәттә, шул мәсьәләдә ашыгырга кирәк. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар! Алла Субхана Тәгалә каршында эчкерсезлегебезне без һәрвакытны тәрбияләргә тырышабыз. Тәрбияләргә тырышабыз. Ихласлыкны, эчкерсезлекне ел эчендә бездән башка беркем дә тәрбияли алмый, үз өстебездә үзебез генә эшли алабыз. Һәм дә аңар кагыйдә бар. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм Җибриил исеме белән аталган бер хәдистә, кайчан Җибриил алейһиссәлам Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләмдән сорый, нәрсә ул әл-ихсан? Нәрсә ул Аллаһ каршында чиста күңеллек, эчкерсезлек дигән вакытта, Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм матур итеп җавап кайтара, Ән тәгъбудаллаһ кәәннәкә тараһу, фә ин ләкум тараһу, фә иннәһу ярак. Чынлыкта, син Аллаһка гыйбадәт кыласың. Аллаһны күргән шикелле. Хәтта син Аллаһ субхана тәгаләне күрмисең. Ләкин дә беләсең, күңел белән Аллаһ Тәгалә сине күрә. Һәм дә бу намаз булсын микән, ураза булсын микән, садака булсын микән, урамда барган вакытта юл өстебездә яткан пыяланы алып кую булсын микән. Бу бөтенесе Аллаһ каршында изге гамәл, гыйбадәтләр, һәм дә без аның рәхмәтен өмет итеп аны эшлибез, җәмәгать. Тәабудуллаһ, Аллаһка гыйбадәт кылу дигән мәсьәләдә без күз каршыбызга китерә алсак, нәрсә соң гыйбадәт? Нәрсә соң ул гыйбадәт? Галимнәр аңа шундый төшенчә бирәләр. Ул һәрбер гамәл, кайсысын без үтибез, Аллаһ Субхана Тәгалә каршында үзебезнең түбәнлегебезне, коллыгыбызны хис итеп, һәм дә бер Раббыңның рәхмәтен өмет итеп үтәлгән эшләребез ул гыйбадәт дип атала. Ә нинди эшләр дип сорарсыз? Шул эшләр кайсын безгә өйрәтте пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм, аның сәхабәләре. Кайсысы безнең динебездә, мәзхәбләребездә, фикһ китапларында күрсәтелә. Әлбәттә, без аны шулардан күрә алабыз. Шуңар да һичшиксез, кадерле җәмәгать, әгәр дә без үзебезнең догабызга, намазыбызга кабул микән яки кабул түгел микән дип карасак, җәмәгать, әлбәттә, карыйк. Аллаһ каршында тәкәбберләнү юкмы? Кабул итсәң, кабул итәсең, синең эшең дигән фикер юкмы? Инде мин синең каршыңда дога кылам бит инде, кайчан кабул итәсең? Әйе, ашык, әйдә, тизрәк, дигән фикер юк микән Аллаһ Субхана Тәгаләгә карата? Яки Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта, Эй, Аллаһ мине күрмәс инде, мин шул хәтлек бер бәләкәй бер мөселман, Аллаһ Субхана Тәгаләнең игътибарыннан мин ерак дигән фикерләр юк микән? Яки синең фикереңдә юк микән инде, нәрсә инде, намаз укымасам да, укымасам да, сәламәтлегем дә бар, акчам да җитәрлек дигән фикерең юкмы? Аллаһ каршында тәкәбберлек юкмы? Бу сорауларга син үзең генә җавап кайтара аласың. Әлбәттә, кадерле җәмәгать, Аллаһ каршында үзебезнең түбәнлегебезне, коллыгыбызны хис итәргә кирәк. Аллаһка карата булган мохтаҗлыбызны хис итәргә кирәк. Һәм дә, әлбәттә, күңелебез белән кемнең ризалыгына өмет итәбез, гыйбадәтләрне кылган вакытта, садакасын биргән вакытта, догасын кылган вакытта, Коръәнне ятлаган вакытта. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар. Әлбәттә, Булачак шул көн. Кайсын Аллаһ Субхана Тәгалә безгә сыйфатлый Коръәни Кәримдә, Таһа сүрәсендә. Карагыз әле, истәгуду билләһ. Яумәйзи яттабиуна даи ла гыйваҗа ләһ. Ва хашиатил асвату лиррахман фәлә тәсмау илля һәмсә. Булачак шул көн, монда ахирәт көне турында әйтелә. Кайчан кешеләр җирдән калкып чыгачаклар. Һәм дә даи чакыручы, глашатый аларны чакырыр. Аллаһ каршында хөкемгә. Һәм дә алар бөтенесе шушы тавышка барачаклар. Һәм дә шушы төркем халык арасында мәхшәр майданында тавыш булмас. Һәм дә шушы вакытта тавышлар тыныр. Лир-Рахман, Рахман каршында. Фәлә тәсмау илля һәмсә. Һәм дә син ишетерсең, фәкать кайвакытны кешеләрнең бер-берсе арасында пышылдап кына сөйләшкәннәрен. Ни сәбәптән? Курку хисе. Киләчәгем нәрсә булыр? Менә минем каршымда җәннәт, менә минем каршымда җәһәннәм, менә мизан, менә изге эшләрем, менә минем китабым. Һәм дә шушы вакытта җәмәгать безнең дөньябызда үткәргән вакытларыбыз, яшьлегебез, сәламәтлегебез, булган мөмкинлекләребез акча һәм мал ягыннан искә төшерербез. Сагынырбыз җәмәгать. Мөмкинлекләрне искә төшерербез, кайсысын без кулланмадык. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар. Омар бин Хаттаб үзенең бер вәгазендә безгә искә төшерә: "Зину анфусакум кабла ан тузану ва хасибуха кабла ан тухасабу." Шушы дөньяда исән булган вакытта үзегезнең җаннарыгызны мизанга салыгыз ди, хисапка кайтарыгыз ди. Фәиннүһ әһвана алейкум фил хисабы гадан ан тухасабу анфусакум. Һәм дә һичшиксез бу дөньяда үзегезнең вакытыгызны, малыгызны, көчегезне, гомерегезне хисапта тотсагыз ди, тәртипкә сала алсагыз, кирәкле урында куллана алсагыз, сарыф итмәсәгез, шул вакытны хисап көнендә ул сезгә җиңеллек белән кайтачак дип Омар бин Хаттаб искә төшерде. Әлбәттә, безнең ислам динебезне карасак та, кадерле җәмәгать, ул безнең тормышыбызга бер нихәтлек тәртип салырга һәрвакытны чакыра. Биш вакыт намаз булсын микән? Иртән, кичен, көндезен, көндез уртасында булган намазларыбызны карасак, алар безне чакыра бер тәртипкә. Намазга килгәч тә, без, җәмәгать, төрле якларга төрле басмыйбыз, бер кыйбла тарафына юнәлеп басабыз. Имамга ойыйбыз, җилкәләребез җилкәгә терәлгән була. Имамның тавышы белән бергәләп сәҗдәгә китәбез, бер тәртиптә. Уразаны карасак, җәмәгать, безне һәрвакытны дин тәртип белән яшәргә өйрәтә. Тәннәребезне чисталыкта вә пакьлыкта тотарга өйрәтә, тәһарәт һәм дә гөсел аша. Булсын ул киемебез генә түгел, хәтта мал-мөлкәтебез, догабыз кабул булсын өчен, безнең ризыгыбыз хәләл булырга тиеш. Ягъни ризыгыбыз хәләл булсын өчен, кәсебебез дә, эшебез дә хәләл булырга тиеш. Аллаһ Субхана Тәгалә сүзебезне һәм дә шулай күңелләребезне дә хисапка чакырырга тырыша, чакыра. Нигә? Чөнки әгәр дә безнең сүзебез баллы булса, ләкин дә күңелебез шакшы булса, иман сүзләребез кабул булмаска мөмкин. Шул ук вакытта, кадерле җәмәгать, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә искә төшерә. Әһум яксимуна рахмәт раббик, нахну касамна бәйнәһум мәгыйшәтән фил хаяти дунья ва рафа'на бa'дahum фаука бa'д дараҗат лияттахиза бa'дahum бa'дан сухрия ва рахмәт раббика хайру мимма яҗмаун. Зухруф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, сез уйлап карамыйсызмы ди. Кем ошбу дөньяда нигъмәтләрне, байлык вә дәрәҗәләрне, акыл вә сәламәтлекне кем сезнең арагызда бүлеп бирә? Аллаһ бит дип Аллаһ Субхана Тәгалә искә төшерә. Әлбәттә, бу дөньяда Аллаһ Субхана Тәгалә рәхмәтен, ни'мәтен, акчасын, сәламәтлегенә, әгәр дә без карасак, аның бер бирүче Аллаһка без кайтырга тиешбез. Һәм дә Аллаһның кануны буенча аны сарыф итәргә тиешбез. Аллаһ Субхана Тәгалә искә төшерә, бу дөньяда сез бер-берегезгә хезмәт китерәсез. Әйе, һәрберебез җитәкче булып бетә алмый, һәрберебез укытучы да булмый, кемдер шәкерт тә булырга тиеш. Аның белән дә кулланырга кирәк. Үзебезнең урыныбызны белергә кирәк. Һәрбер кеше көчле дә була алмый, һәрбер кеше акылдан камил дә була алмый. Ләкин дә кемдәдер зәгыйфьлек тә бар. Әгәр дә кемдә булсын арабызда зәгыйфь булса, без аңар ярдәм итәргә тиешбез, иншалла. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар! Әлбәттә, шушы катлаулы тормышыбызда кайчан без бер сыналмыштан икенче сыналмышка үтәбез, бер кагыйдәне Аллаһ Субхана Тәгалә безгә искә төшерә. Кайсы белән без, иншаАллаһу Тәгалә, адашмабыз. Аллаһ Субхана Тәгалә Зухруф сүрәсендә әйтә, Истауду билләһ, Ва ма яшу ан зикрир рахман, нукайид ләһу шайтан, фәһуә ләһу карин. Әгәр дә сез Аллаһ Субхана Тәгалә Рахманны үзегезнең исегездән чыгарсагыз, ди. Дога, гыйбадәт, намаз булу, садака, зәкят, хаҗ, Коръән уку, тәсбих тарту шикелле гамәл-гыйбадәтләрдән сез аерылсагыз, белегез, бу дөньяда сезгә шайтан юл күрсәтүче булачак, дип Аллаһ Тәгалә безне кисәтеп куяча. Һәм дә фәһүә ләһү карин, һәм дә ул сезгә якын булыр, ди. Сез хәтта сизмәссез. Ничек шайтанның фикерләре, ул безгә дошман, безнең фикеребезгә кереп, без шайтан фикерен үзебезнең фикеребез дип хис итәргә мөмкинбез. Харам әйберләрне хәләл дип, кабахәт гамәлләрне изге дип күрергә мөмкинбез. Шуңар да шушы катлаулы тормышыбызда әгәр дә без карасак, аның бер максаты, Аллаһ Субханатының рәхмәте белән тормышыбызны үткәрергә. Тормышыбызны бәрәкәт белән, мәгънә белән тутырырга, изге эшләр белән, иншалла. Һәм дә кеше әйтергә мөмкин, без шушы тормышыбызны мәчеттә генә үткәрә алмыйбыз дигән вакытта без аларга җавап кайтарырбыз. Аллаһ Субханатәгалә сорамый сездән көне-төне мәчеттә утырырга. Сезнең булсын хезмәтегез, һөнәрегез, эшегез, гыйлемегез, гаиләгез, балаларыгыз, оныкларыгыз, ләкин дә аны Аллаһ Субхана Тәгаләнең кануны белән алып барыгыз, шул вакытны хәтта дөнья эшләрегез дә, иншаАллаһу Тәгалә, кыямәт көндә сезгә изге яктан, изге эшләрдән әҗер-саваплардан язылачак. Аллаһ Субхана Тәгалә гомерләребезгә тынычлык вә иминлек, дәүләтләребезгә иминлек вә бәрәкәт иләсен, иншаллаһу Тәгалә, амин. Аллаһ Субхана Тәгалә гомерләребезне бәрәкәт белән генә түгел, файда белән дә үткәрерлек булсын, иншаллаһу Тәгалә. Әлбәттә, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле догаларда, тынычлык вә иминлектә иләсен тормышларыбызны.